Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Су яшәү чыганагы Ознакай районында төзекләндерелгән чишмә ачылды. Рәхәтләндек шул чишмәгә, Аллага шөкер. Исән сау аксын гына. Нефтчеләрнең чираттагы бүләге Әлмәттә яңа шәһәр китапханәсе ачылды. Яңа киңлекнең үзенчәлеге нидә? Зур кеше булу өчен укырга кирәк. Уку, төрле китаплар уку безнең күңелебезне дә, безнең башыбызны да эшләтә. Колабызда беренче кино фестивале үтте. Әлмәтлеләр режиссерлар белән очрашты. Радушие наше татарстанское, оно, конечно, осталось, оно подкупает, и Альметьевск здесь как бы впереди всех, как обычно, стоит, и я сюда с удовольствием всегда приезжаю. Шишмәне саклау, табигатьне саклау дигән сүз. Табигатьне саклау ул авылны саклау, яшәртү дә булып тора. Ознакай районы Илбәк авылында төзекләндерелгәннән соң Куаклы кое чишмәсен ачтылар. Анда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Толырак Илмира Шәрифуллина да. Шишмәне төзекләндерү Агросила җәмгыяте грантын гамәлгә ашыру нигезендә алып барылган. Шишмә яны танымаслык булып үзгәргән, юллар да түшәлгән, шишмә өсте түбәләнгән. Монда килүчеләр өчен ял урыны, эскәмияләр дә урнаштырылган. Мин шушы авыл кызы, шушы авылда тудым 59 елда, шушында үстем. Шушы шишмә суларын ичеп үстем, без шушы кырыйда гына яшибез. Бер үй аша гына. Әтием ветеран войны, әнием дә алдыңгы сыер савучы булып, гомер буе шушында яшәделәр. Хәзер без дә шушында яшибез ирем белә. Бик матур яшибез, дус тату яшибез. Biz bu avılnıqı түгел, но онарга карамастан biz монда бик зак яшәгән сыман. Бик тә рәхәт монда. Кешеләр шул хәтле әйбәт. Бүген Илбәк авылында 200-гә якын кеше яши. Яшьләр дә, өлкәннәр дә шишмәнең сакланып калуына сөенә. Xo'jayin so'zini bitirib, 42 yil shunda granburishdi. Bunda endi 60 yillarda suvni qiyilib vaqtdan suv chiqardilar. Bu suv boraydi firmaga. Шушында туып үстек, шушында яшибез. Менә безнең өебез шушы. Шу шишмә, Аллага шөкер, үзебез чыгардык менә. Рәхәтләндек шу шишмәгә, Аллага шөкер. Исән сау аксын гына. Шишмә ачылу тантанасында район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Монда инде Агросила оешмасына бик зур рәхмәт. Аларның да шундый программалары бар. Безнең районыбызда ел сайын 6-7 авылда безнә шундый эшләр башкарабыз. Шушы чишмәләр төзекләндерәбез. Азнакай гөрләп торсын, Азнакай алга барсын. Бәйрәм чарасы күңелле концерт программалары белән бәйләнеп барды. Катнашучыларга кул эшләре күргәзмәләре дә тәкъдим ителде. Кунаклар шишмә суыннан кайнатылган шифалы чәй белән сыйландылар. Куаклы кое чишмәсе Илбәк авылының иң матур урыннары булыр һәм ул көн сайын халыкны шифалы суы белән сөендерер дип ышаныйк. Иң мөһиме төзегән матурлыкны саклап тоту. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә күз аллауны киңәйтү өчен тагын бер мөмкинлек барлыкка килде. Үткән шимбәдә биредә колабызның яңа шәһәр китапханәсе ачылды. Әлеге чара смена җәйге китап фестивале кысаларында узды. Татнефть компаниясе һәм Казанның смена заманча мәдәният үзәге булдырган яңа киңлектә без дә булып кайттык. Я искренне рад вас приветствовать на мой взгляд на очень знаковом событии вообще в целом для нашего города. Яңа китапханә колабызда Каракүз мәдәни фестивале кысаларында 2нче ел узучы җәйге китап фестиваленең дәвамы булып тора. Бу хакта проектны тәкъдир итү вакытында Татнефть хәйрия фонды директоры Ринат Мамин билгеләп үтте. Вот это библиотечное пространство стало логичным продолжением того... Менә бу китапханә киңлеге узган ел Каракүз фестивале кысаларында беренче тапкыр узган китап фестиваленең дәвамы булды. Һәм
һәм Татнефть компаниясенең һәр юнәлешне үстерүдә кулланган системалы алымын тагын бер кат раслый. И в том числе в рамках развития креативных индустрий, развития библиотечного пространства. Смена заманча мәдәният үзәгенә нигез салучы Кирилл Маевский да яңа китапханәнең концепциясе һәм үсешенең алдагы этаплары турында сөйләде. Библиотека была придумалась таким образом, что тут были те книги, которые можно одну книгу из этой библиотеки взять человеку там, в 16 лет, и она просто изменит его будущее. Китап фестивале кебек үк китапханәнең максаты локаль шәһәр мәдәниятен китаплар аша тотрыклы үстерү һәм әлбәттә заман һәм тәэсирләр илчелеге булу дигән фикерне җиткерде Кирилл Маевский. Балаларыбыз безнең белән йөреп, шушы китап укуга күнегәләр. Без укымасак, алар аны укырга бер кашан да өйрәнмичәк. Бүген дә без балалар белән килдек, чөнки ул безнең өчен бик мөһим. Балалар күреп торалар, шәһәрдәге зур кешеләр укыйлар. Зур кеше булу өчен укырга кирәк. Уку төрле китаплар уку безнең күңелебезне дә, безнең башыбызны да эшләтә. Яңа китапханә таныш авторларның иҗат җимешләре булу белән һәм кибеттә очратып булмый торган кызыклы китаплар булу белән дә сөендерә, ди әлмәтлеләр. Китап уку ул кешенең акылын, кешенең иманын үзгәртә, байыта, кешенең гомерен әйләндереп, җирнең бөтен кешенең яхшылыгын Китап аша кеше ала үзенең өчен, үзенең үсәр өчен, үзгәрер өчен. Әлмәт иҗтимагый үзәгенең шәһәр китапханәсендә барлык теләүчеләр өчен заманча мәдәният, сәнгать, архитектура, музыка, кинематография, креатив индустрияләр, психология буенча басмалар, шулай ук фәнни-популяр туган якны өйрәнү һәм заманча балалар өчен иллюстрацияле китаплар булачак. Китапханә каталогы эшләтеп җибәрү вакытында нәшрият тарафыннан чыгарылган, бүген Россиядә интеллектуаль һәм мәдәни көн тәртибен формалаштыручы 3000 китаптан торачак. Китапханә каталогы даими тулыланачак. Лина Хәсәншин, Александр Исаков, яңа вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кара күз кысаларында колабызда беренче тапкыр кино фестивале дә узды. Ул 29 июльдә башланып 3 августка чаклы дәвам итте. Программада кино күрсәтүләр, кинематографистлар белән очрашулар, остаханәләр, квизлар һәм бүләкләр уйнату. Җомга көн кич белән исә Тополиный пух фильмын карарга килүчеләр, аның режиссеры Артем Лемперт белән очрашты. Тополиный пух фильмын кино яратучы россиялеләргә 1 август көнне тәкъдим иттеләр. Димәк, шул ук көнне ул кинотеатрларда прокатка да чыкты дигән сүз. Каракүз кысаларындагы кино фестивале кунаклары аны Әлмәт иҗтимагый үзәгендә күрә алды. Алар гына да түгел, фильмның режиссеры Артем Лемперт белән аралашу бәхетенә ирештеләр. Все тебя ценят, все уважают, коллеги, друзья, да даже просто обычные люди. И сразу появляется смысл. Чувствуешь себя кем-то, не знаю, важным, значимым. Кино башланыр алдыннан режиссер масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренең сорауларына җавап бирде. С Альметьевском у меня много всего связано именно. Әлмәт белән күп нәрсә бәйли. Заманында без Рифтар Хамадьяров белән Татнефть лигасын булдырган идек. 7-8 еллар аны редакцияләдем. Бүген мин сезнең команда уеннарына йөрим. Алар өчен җан атам. Шулай булгач, әлмәтләргә дә киномны күрсәтәсем килде. У меня здесь много друзей. Я хожу сейчас на игры вашей команды высшей лиги, кричу «Каракуз» из зала. В общем, вот и мне хотелось вот этим всем моим близким и не чужим людям показать кино, чтобы они посмотрели. Режиссер, сценарист, актер һәм продюсер булган Артем тумышы белән Казаннан. Шуңа күрә аның бирегә килүе якташлары, Әлмәттәге дусларына карата ихтирамы да. Әлбәттә, ул кинофильм төшерү командасыннан сәламен дә ирештерде. Мне надо, чтобы кое-кого не стало. Просто респект, уважение и большой привет передают Альметьевску,
вообще всему Татарстану. Виталий Евгеньевич приезжал в Казань, он просто гостеприимством татарским сражен, он там давно не был там сколько-то 10 лет назад, и говорит, это другой вообще я в другой мир как будто приехал, все настолько изменилось, но вот это радушие наше татарстанское, оно, конечно, осталось, оно подкупает, и Альметьевск здесь как бы впереди всех, как обычно, стоит, и я сюда с удовольствием всегда приезжаю. Киноның төп геройы Саша, кечкенәдән очучы буларга хыялланган егетнең гомер уртасына җиткәндә уңышсызлыкларыннан тыш берни дә юк. Нибары элеккеге хатынының 3 баласы, аның ире белән уртакка бер фатирда тормыштан китәргә дигән теләге генә. Бу максатта да ул уңышсызлыкка очрый. Шулай булгач, хатынының ире аша үзен үтерергә киллер яллый. Үләренә берничә сәгать кала ул стриптизер хатын белән таныша һәм гашык була. Бу моңсу комедиядә киллер да килеп кушыла. Шулай итеп, Сашаның соры көнкүреше әллә нинди төсләргә күмелә. Рәдифә Нигъматова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. И что мне сейчас делать? К отъезду готовиться. Пиндосный. Фестивальны драма һәм Татарстаннан режиссер Байбулат Батулланың «Ядәш истә» комедия элементлары белән башкарылган драмасы япты. Фильмны төп рольләрне башкаручылар 11 яшьлек Юнус Таиров һәм Татарстанда танылган язучы һәм драматург Рабит Батулла тәкъдим итте. Бери и помни. Производство Республика Татарстан. Аплодисменты. Ядәш истә кинолентасы 6 яшьлек Илһам һәм аның гаиләсе тарихы. Авылга кунакка кайткан баланың әти-әнисе авиакатастрофада һәлак була. Бу хакта аныкларына ничек әйтергә белмәгән әби-бабасы аны Ядәш уены белән мавыктырырга булалар. Шулай итеп үзләре дә сизмәстән гаиләдәге мөнәсәбәтләрне генә түгел, бөтен авыл халкы язмышына да якты үзгәреш кертәләр. Давай, там Эби зовет. Сами Решат, а вы дома? Отырмын. Біраз отырамыз да қайтамыз. Әлі О, бұяқ күштелесі. Юнус Таировның бу беренче роле. Казан мәктәбе укучысына кинога төшкән вакытта нибары 9 яшь. Аңа кадәр ул реклама роликларында төшкәне булган. Шуңа күрә кинодагы зур рольне зур куаныч белән кабул иткән. Әҗәл ашыбыз Алла бирса, мин тузысын яратам. Дөржуа юк бүген. Алайса болсын, алсаң да бит. Дәмдә башарбыз. Радостно. Вот на душе как будто бы сразу же стало тепло. Ну вот как будто бы ты ждал столько времени, а потом понял то, что тебя именно выбрали из тысячи, миллионов даже детей в Казани. Әгәр дә мин сиңа берәр әйбер бирсәм, син истә дип әйтергә тиеш буласың. Әгәр дә мин истә дип әйтмәсәм, сиңа торган булам. Менә шушы уенда син мине отсаң, мин сиңа бер чиләк туңдырма мороженое алып бирәчәм. Юнусның кинодагы бабасы танылган җәмәгать эшлеклесе, публицист, язучы, драматург Рабит Батулла. Ул үземне уйнадым ди. Өстәвенә киноның режиссеры улы Байбулат. Шуңа күрә минем бурыч аның эшенә ничек тә ярдәм итү, хезмәтен җиңеләйтү булды ди. Өстәвенә кино төшерү процессында авырып та китә ул. Төп геройсыз фильм була алмый. 1552 мында. Эви, смотри, сколько мороженого. Аллаһка ялвардым. Малаемның эшен эшләп бетерергә булса да сәламәтлек бирде. Мин бик нык авырып кайтып киттем. Ул ковид вакыты. Ковид җавид дигән шикелле. Хәзер сингәгез 3 көн эчендә мине аякка бастырды. Малай бит. 3 көн эчендә аякка бастырды. Мин хәлем булмаса да уйнап киттем инде. Без азакка хәтта төшереп бетердек.
Тавыш бирүү нәтиҗәсе буенча Едеш истә кинолентасы Әлмәт иҗтимагый үзәгендә күрсәтелгән фильмнар арасында иң яхшы фильм номинациясендә җиңү яулады. Креатив процесслар фабрикасында күрсәтелгән фильмнар арасында иң яхшысы дип режиссер Айнур Аскаровның «Семья года» комедиясе булды. Кыска метражлы фильмнар арасында призны Казахстан режиссеры Аяз Найзабаковның «Кассета» фильмы яулады. Тамашачы фикеренчә иң кызу дискуссияны Үзбәк һәм Россия режиссеры Юсуп Разыковның «Керосин» драмасы уятты. Фестивальнең төп призын «Рай под ногами матерей» кыргыз драмасына тапшырдылар. Кино фестивален ябу тантанасында ошаган фильмнар өчен тавыш бирүдә катнашкан, кунакларга кызыклы сораулар биргән, социаль челтәрләрдә креатив публикациялар ясаган тамашачыларны да бүләкләделәр. Рәдиф Янгманова, Рамил Базардинов, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Каракүз һәм Илебез тарихында беренче тапкыр рәсем сәнгате фестивале кысаларында иң масштаблы остахана узды. 500 кеше мольбертлар артында үз картиналарын язды. Биредә эшнең темасы да, техникасы да мөһим түгел. Флешмоб яңа кешеләрне һәм кылкаләм осталарын берләштерде. Шулай итеп, сәгать ярым эчендә барысы бергә бер үк вакытта рәсем ясау буенча Каракүз рекордын куйдылар. Бу көнне барлык теләүчеләр дә Әлмәт картиналар галереясының сәнгать мастер-классларында катнашты. Һәм культуролог, музыка белгече, егетләр өчен сәнгать мәгърифәтчелек проекты авторы һәм алып баручысы Анастасия Четверикованың лекциясендә тыңлый алды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәрендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.